Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина, алга таба кой бер темалар турында кыскача. Еллар буе көткәннән соң күп балалы гаиләләр кайдан җир ала башлаячак? Барасын һәм саунада булган кебек, шәһәрдәшләр автобуслардагы эсселеккә зарлана. Еллар буе көткәннән соң Чаллыдан күп балалы гаиләләр җир ала башлаячак. Аларга республиканың 9 районында участоклар биреләчәк. Исегезгә төшерәм, чиратта 6000-нән артык гаилә тора, аларга шәһәрдә булмаган кимендә 900 гектар җир кирәк. Әмма күрше районнарда да бар, әйтик, йортлар төзү өчен Актаныш районында 131 участок бүлеп биреләчәк. Менделеевск районында шәһәрдән күп балалы гаиләләр Татар Чаллысы авылында 178 участок алачак. В их число, помимо Менделеевского, Агрызский район 429 участков, Актанышский 131 участок, Елабужский 200 участков, Заинский 200 участков, Мензелинский 469 участков, Муслюмовский 271 участок, Сармановский 190 участков и Тукаевский 38 участков. Ленар Гайзатуллин хәбәр иткәнчә, районнар белән бергәләп эшләү нәтиҗәләре буенча участоклар билгеләнгән, территорияларны карап чыгу башланган. Чаллыдан күп балалы гаиләләрне участок сайлау өчен чакыралар. Шуңа күрә аларны башкарма комитетның җир һәм милек мөнәсәбәтләре идарәсе белән элемтәгә керергә һәм үз мәгълүматларын ачыкларга сорыйлар. Колеялар башка булмаячак. Юл төзүчеләр трамвай кишүләрен ремонтлауга, шулай ук Яр Чаллының иң күп машина йөри торган участокларында чокырларны бетерүгә керештеләр. Подрядчы булып Казан компаниясе тора, су подряд эшләрен җирле автомобиль юллары предприятиесе башкара. Хәзерге вакытта юл төзүчеләр Сөембике һәм Рәис Биләев проспектлары чатында эшлиләр. В этом году нами будет отремонтировано 13 переездов и перекрестков. Перечислим их. Это проспект Мусаджалиля Бутымчука, проспект Набережно-Челнинский в районе 4-й поликлиники, проспект Казанский на перекрестке с проспектом Низамединова, проспект Набережно-Челнинский Нариманова, проспект Мира Королева, проспект Мира Беляева, проспект Мира Дружба народов, проспект Сюмбике Беляева, проспект Хасана Туфана, проспект Сюмбике, проспект Автозаводский, проспект Московский, проспект Автозаводский, проспект Московский, проспект Беляева, а также на проспекте Мира, на перекрестке Мира Ешлек. Эшләр Яр Чаллының 400 еллыгына, шулай ук автогигантның 50 еллыгына әзерлек кысаларында алып барыла. Безнең редакциянең кайнар элемтәсенә көн сайын чаллылардан мөрәҗәгатьләр килә. Мәсәлән, җәмәгать транспорты пассажирлары автобус салоннары эчендә эсселектән канәгать түгел. Алар сүзләренчә, автобуста кондиционерлар бар, ләкин аларны кабызмыйлар. Безнең төшерү төркеме проблеманы ачыкларга тырышып карады. Барасын һәм саунада булган кебек җәмәгать транспорты пассажирлары шулай дип зарлана. Алар сүзләренчә, автобусларда җилләткечләр булса да, аларны кабызырга ашыкмыйлар. Һава температурасы 30 градустан югары булганда, салон эчендә аеруча авыр. То, что жарко, это действительно факт. Особенно если автобус по солнцу едет. Очень сильно тяжело находиться. Это действительно не только, кстати, в автобусах и в трамваях особенно. Никогда не включает кондиционер. После этого будет совсем жарко. Народу много. Бывает жарко, да. Но сегодня хорошо. Вроде кондиционер работает и окна открыты. Да я вот попала с 22-м один раз, кондиционер был, и 5-й маршрут. А так больше не встречала. А так хорошо, конечно, когда кондиционер работает. Очень комфортно. Но сегодня еще не жарко, а в жаркую погоду, когда народу очень много. Да, очень плохо. Хотелось бы, чтобы они работали. Җәмәгать транспорты пассажирлары сүзләренә караганда, кайбер автобуслар кешеләр белән нык тула. Тулы булганда ачык тәрәзәле салон эчендә булу кыен. Әмма мондый вазгыятьтә дә кондиционерларны кабызмыйлар диләр Чаллы халкы. Не включает, нет. Вот форточку открыли бы везде, хорошо будет. Но когда уж полный салон, конечно, очень жарко будет. Пенсионеры боятся простыть вообще-то, когда кондиционеры даже дома. Но в автобусах молодежь любит прохладу. Әмма җәмәгать транспорты йөртүчесенең фикере башка. Аның сүзләренчә, автобус салонында кондиционерлар эшли, әмма пассажирлар тәрәзәләрне ача, шуның аркасында техника салонны суыта алмый. Сейчас кондиционер работает, а теперь посмотрите в салон, все окна открыты, все люка открыты. Как людям объяснять то, что кондиционер работает? Сзади сидят пассажиры, они просто открывают настежь окна, хотя у меня работает постоянно кондиционер.
Когда жара идет, да, включаем кондиционер. Жары нету, прохладно, стараемся людей не студить тоже. Җәмәгать транспорты пассажирларының сорауларына җавап алу өчен без шул администрациясына мөрәҗәгать иттек. Безгә соңгы партия кайтарылган автобуслар гына кондиционерлар белән тәэмин ителгән дип аңлаттылар. Шуңа күрә түбәдә саклагыч кожух булса, бу һәр вакытта да җиләткеч бар дигәнне аңлатмый. Бу транспорт газ җиһазында эшли дигән сүз. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Әгәр сезне берәр проблема борчыса, яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез. Фото сурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8-939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Республиканың һәр кешесе 2026 елда төзекләндерү өчен җәмәгать урыннарын һәм ишек алларын сайлауга йогынты ясый ала. Парклар һәм скверлар өчен үз тавышыңны 12 июньга кадәр бирергә мөмкин. Тавыш бирү яшәү өчен инфраструктура милли проекты кысаларында үткәрелә. Анда 14 яшьтән өлкәнрәк барлык татарстанлылар да катнаша ала. Тавыш бирү республиканың дәүләт хезмәтләре порталында үткәрелә. Шуны да билгеләп үтәргә кирәк. Шушы ук тавыш бирүдә киләсе елга республика программасына өстенлекле рәвештә керү мөмкинлеге алачак. Үз ишек алдыңны сайларга, шулай ук шәһәр киңлекләрен үзгәртеп кору турындагы фикереңне калдырырга һәм берничә сорауга җавап бирергә мөмкин. Татарстанда узган ел белән чагыштырганда химия буенча БДИда 100 балл җыючылар саны 49дан 114кә кадәр арткан. Тарих, әдәбият, химия буенча бердәм дәүләт имтиханы нәтиҗәләре расланды. Химиядан 2154, әдәбияттан 644, тарихтан 1404 11нче сыйныф укучысы БДИ тапшырды. Алар арасында минималь бусаганы үтмәүчеләр һәм нигезле сәбәп белән имтиханны тәмамламаганнары бар. Алар БДИны резерв көнендә тапшырачак. Исегезгә төшерәм, берәр предмет буенча БДИны яңадан тапшырырга мөмкин. Шул ук вакытта беренче нәтиҗә юкка чыгарылачак. Беларус оя киемнәре һәм Төркия текстиле ярминкәсе тагын ярчалыда. Барлык сезонга ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен берничә 100 пар оя киеме. Шулай ук мендәр, юрганнар, урын җир әйберләрен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт Сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча алырга була. Шоулар янәдән үзләрен Беларусидан сыйфатлы уңайлы ая киемнәре белән сөендерә ала. Ир-атлар һәм хатын-кызлар коллекциясының киң сайлап алу мөмкинлеге, шулай ук үтемле бәяләр сатып алучыларны сөендерәчәк. Представляем инновационную модель на проблемную ногу, туфли из натуральной кожи ягненка с трансформируемым задником. Мягкая, дышащая кожа ягненка обеспечивает бережное прилегание к стопе, предотвращая натирание и дискомфорт. Особенность модели – гибкий задник, который легко складывается и превращает туфли в удобные сабы. Это решение идеально для тех, кто ценит комфорт, функциональность, стиль и удобство на каждый день. Тәкъдим ителгән барлык модельләр фабрикада җитештерелгән. Күргәзмәдә теләсә кайсы сезонга ая киеме сайларга була. Биредә шулай ук Төркия текстиле дә тәкъдим ителә. Большой здесь выбор. У меня нога проблемная, поэтому я сюда пришла инде покупать. Здесь выбор есть, можно покупать. Уңайлы ая киемне һәм төрек текстилен Ярчалыда Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт Сәүдә үзәге адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Роза Хәбибуллина сезнең белән сау булашам. Исән сау булыгыз. А теперь пункт 5. Карбонат свиной охлажденный 399,90 за килограмм. Передвижная офтальмология Уфимского НИИ глазных болезней объявляет прием и набор пациентов на бесплатное хирургическое лечение по всем заболеваниям глаз. 9 июня с 11 до 13 часов в медицинском центре Ликон Плюс. Город Набережные Челны, проспект Чулман 106, 48 комплекс.